Исәнмесез, Team TV каналын яратып караучы дуслар. Эфирда иң яхшы клип, җыр вә җырчыларны үзендә туплаган музыкаль каймак тапшыруы. Сезне мин, Зөлфәт Зиннуров сәламлим. Бүген җырчыларның яңалыкларын, аларның иҗаттагы үсешен, тормыш хәлләрен барлап алырбыз. Иркенләп утырыгыз, без башлыйбыз. Ә хәзер инде, дуслар, тапшыруның иң тәмле моменты. Музыкаль каймакта премьера. Анда кем икән? Хәзер белербез. Бәхетле бәхет шушы икән, бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Язмыш җилләре дә йөрәкләрне сагыну сагыш белән белмәсен. Син минеке, минем бәхетем син, бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Бәхетемә күзләр тимәсен. Бөтен социаль челтәрләрне гөрләтеп күптән түгел генә Зинира Рамазанова үзенең гомер бәйрәме туган көнен уздырып җибәрде. Бәйрәмдә татар эстрадасы җырчылары да шактый күп иде. Бу җырлы гаиләнең иң соңгы яңалыкларының берсе. Зинирага иң матур теләкләребезне җиткерәбез һәм сүзне Ризат Зинира Рамазановларга тапшырабыз. Каеннарның юл читендә ак кар кычкан, Каеннарым исәрләнеп язган ыштан. Куеныма кысып сине сөяр булам, Йөрим күптән хыялланып синле уйдан. Ак кар булып куныйм әле учларыңа, Буран булып улыйм әле кочагыма. Битләреңнән үбим әле килеп кунып, Агартыйм мин бар дөньяңны акка күмеп. Ак кар булып куныйм әле учларыңа, Буран булып улыйм әле кочагыма. Битләреңнән үбим әле килеп кунып, Агартыйм мин бар дөньяңны акка күмеп. Каеннарым утыра күк наздан оеп, Мәхәббәтнең җылысыннан рәхәт тоеп. Мин дә сиңа бүләк итәм йөрәгемне, Аңла инде сине генә сөйгәнемне. Ак кар булып куныйм әле учларыңа, Буран булып аулыйм әле кочагыма. Битләреңнән үбим әле килеп кунып, Агартыйм мин бар дөньяңны акка күмеп. Ак кар булып куныйм әле учларыңа, Буран булып аулыйм әле кочагыма. Битләреңнән үбим әле килеп кунып, Агартыйм мин бар дөньяңны акка күмеп. Каеннарга җилләр ялгыш кагылса да, Давылларым иңнәреңә сарылса да. Кар бураны каеннарны ятка бирмәс, Минем кебек сине шашып беркем сөймәс. Куныйм әле учларыңа, Буран булып аулыйм әле кочагыма. Битләреңнән үбим әле килеп кунып, Агартыйм мин бар дөньяңны акка күмеп. Ак кар булып куныйм әле учларыңа, Буран булып аулыйм әле кочагыма. Битләреңнән үбим әле килеп кунып, Агартыйм мин бар дөньяңны акка күмеп. Битләреңнән үбим әле килеп кунып, Агартыйм мин бар дөньяңны акка күмеп. Вадим Захаров чын артист тормышында кайный. Хәзерге вакытта ул гастрольләр белән Татарстан буйлап йөри. Интервью, төрле күңел ачу тапшыруларында катнаша һәм параллель рәвештә яңа сезон концертларына әзерләнә. Гомумән әйткәндә, иҗат дөньясын гөрләтә. Ә нәкъ әлеге минутларда ул без яраткан ярлар җыры белән музыкаль каймак тапшыруын дәвам итә. Алло, әнисе, мин. Урам әйләнеп кайтыйм әле. Ярар, бар. Төрле хәлләр булды безнең урамда да, безнең урамга да яуды кызыл карлар, безнең урамнан да узды алар узды, ятлар белән узды, без яраткан ярлар. Без яраткан ярлар әни булды күптән, безнең урамда да җәйләр димәк үткән, безнең урамга да кышлар киләсе бар, кызыл карлар гына яумас инде бүтән. Без яраткан ярлар әни булды күптән, безнең урамда да җәйләр димәк үткән, безнең урамга да кышлар киләсе бар, кызыл карлар гына яумас инде бүтән. Безнең урамга да туйлар керде туйлар, без яраткан ярлар узды урам буйлап, безнең тәрәзәгә дә бакмады да алар, гөрләвекләр булып акты кызыл карлар. Без яраткан ярлар әни булды күптән, безнең урамда да җәйләр димәк үткән, безнең урамга да кышлар киләсе бар, кызыл карлар гына яумас инде бүтән. Безнең урамга да бәйрәм килер дидек, һәр сылуга туктап, горур башны идек. Башны ия-ия узып китте яшьлек. Эх, син гүзәл яшьлек, ник күзләрең яшьле? Без яраткан ярлар әни булды күптән, безнең урамда да җәйләр димәк үткән, безнең урамга да кышлар киләсе бар, кызыл карлар гына яумас инде бүтән. Без яраткан ярлар әни булды күптән, безнең урамда да җәйләр димәк үткән, безнең урамга да кышлар киләсе бар, кызыл карлар гына яумас инде бүтән. Безнең урамга да кышлар киләсе бар, кызыл карлар гына яумас инде бүтән. Кызыл карлар гына яумас инде бүтән. Аринаның әллә ни яңалыклары юк. Әкренләп яңа җырлар һәм клиплар өстендә эшлибез дип кенә җавап бирде ул. Бу иҗат кешесе өчен зур эш. Шуңа күрә резидентыбызга бары тик уңышлар гына телисе кала. Ә аның бүгенге тапшырудагы җырына килгәндә, һәрберебезнең күңеленә якын җыр дисәм, ялгышмам. Мин генә түгел, сез дә тизрәк җылы, назлы язны көтәсездер. Арина Юртаева башкаруындагы Язлар итик язмышны дип аталган музыкаль композиция азга гына булса да безне елның иң матур ел фасылларының берсенә якынайтыр. Сине сайлап, сине яратканга бер тамчы да үкенмим. Ходай үзе бүләк иткән сине, бәхетемә язгансындыр дим. Шундый рәхәт синең. янда булгач, тою синең сулышың. Булсан иде миңа гомерлек яр, сөю бүләк иткән язмышым. Шундый рәхәт синең янда булгач, тою синең сулышың. Булсан иде миңа гомерлек яр, сөю бүләк иткән язмышым. Елмаясың мин шул чакларымда, Очар коштай күккә талпынам. Мәхәббәтем, якты йолдызым син, Мәңге сүнмәс йөрәк ялкыны. Шундый рәхәт синең янда булгач, Тою синең сулышың. Булсан иде миңа гомерлек яр, Сөю бүләк иткән язмышым. Шундый рәхәт синең янда булгач, Тою синең сулышың. Булсан иде миңа гомерлек яр, Сөю бүләк иткән язмышым. Аяз кына йөрәк күрешергә, Әгәр бер көн сине күрмәсәм, Сөю хисен белер идем микән, Җирдә барлыгыңны белмәсәм. Шундый рәхәт синең янда булгач, Тою синең сулышың. Булсан иде миңа гомерлек яр, Сөю бүләк иткән язмышым. Шундый рәхәт синең янда булгач, Тою синең сулышың. Булсан иде миңа гомерлек яр, Сөю бүләк иткән язмышым. Булсан иде миңа гомерлек яр, Сөю бүләк иткән язмышым. Музыкаль каймак хит парадын алга таба дәвам итәбез. Чиратта Татарстанның алтын тавышы Филүс Кахира. Күптән түгел генә Мәскәү тамашачысын шаккаттырып кайттык дип сөйләде ул. Соңгы яңалыклар турында сүз башлагач, бергәләп җырладык, биедек, күңел ачтык ди Филүс. Кыскасы, һәр вакыттагыча җырчы татар халкын үзенең моңы белән сөендерүен дәвам итә. Ә музыкаль каймак тапшыруында ул җиз кыңгырау моңнары җыры белән. Карыйбыз, тыңлыйбыз һәм кушылып җырлыйбыз, яме? Ура, ура, карлар күмә кышның озын юллары. Чык-чык итә җил тузгыта җиз кыңгырау моңнары. Җиз кыңгырау көмеш моңнар уйлата синең хакта. Синең хактагы уйларым яшьлеккә алып кайта. Җиз кыңгырау көмеш моңнар уйлата синең хакта. Синең хактагы уйларым яшьлеккә алып кайта. Уйлата. Ә менә җырчы Рәзил Камалов чыгыш концертлардан кала бүгенге көндә актив рәвештә социаль челтәрләрен алып бара. Көн дә диярлек кызыклы постлар куя, тормышында булган тарих һәм яңалыклар белән уртаклаша. Шуңа күрә интернеттан аның яңалыкларын үзегез дә кереп карый аласыз. Ә минем озакка сузып торасым килми. Сүзне тизрәк Рәзилнең үзенә бирәсем килә. Рәзил Камалов Кайтаваз җыры белән дәвам итә. Аваз, моң, аһәң. Бу төшенчәләрнең вакыт чиклелеге билгеләнмәгән. Ул юк. Кайчандыр еракта, борынгыда яралган милли аваз чорлар аша сәяхәтен туктаусыз дәвам итә. Һәрбер чор вәкиле бу моңны изге әманәт итеп саклый һәм алга тапшыра. Бабаларыбыз аһәңе безнең балаларда кайтаваз булып яңгырый. Яңгыраячак. Җырчы Ильвина Зөфәр Хәйретдиновның Сөю көтмә дип аталган җыры өстендә эшли икән. Бу аның 15 ел тирәсе көткән вакыйгасы, хыялы, максаты булган. Димәк, Ильвинаның яңа җырын түземсезлек белән көтәбез. Ә бүгенге тапшыруда ул Китмә җыры белән чираттагы позициядә урнаша. Мәхәббәттән качып китеп барам, ялкынында куркам янудан. Кеше ярын сөю гөнаһ бит ул, бик тә куркам гашыйк булудан. Китмә диеп әйтмә зинһар, каршы чыкма минем юлыма. Мәхәббәтнең яңгыры яңгырын яудырма. Назга сусап торган җаныма. Китмә диеп әйтмә зинһар. Каршы чыкма минем юлыма. Мәхәббәтнең яңгырын яудырма. Назга сусап торган җаныма. Мәхәббәттән качып китеп барам, авыр сулап күңел елады. Сөюемнең бәхет мизгелләре Затып калды мине юатып. Китмә диеп әйтмә зинһар. Каршы чыкма минем юлыма. Мәхәббәтнең яңгырын яудырма. Назга сусап торган җаныма. Китмә диеп әйтмә зинһар. Каршы чыкма минем юлыма. Мәхәббәтнең яңгырын яудырма. Назга сусап торган җаныма. Китмә диеп әйтмә зинһар. Каршы чыкма минем юлыма. Мәхәббәтнең яңгырын яудырма. Назга сусап торган җаныма. Китмә диеп әйтмә зинһар. Каршы чыкма минем юлыма. Мәхәббәтнең яңгырын яудырма. Назга сусап торган җаныма. Дуслар, без алга таба дәвам итәбез. Һәм чиратта Лилия Ишемьярова. Яңалыкларга килгәндә, әллә ни юк. Гадәттәгечә, җырлар, клиплар, концертлар дип җавап бирде җырчы. Лилиягә уңышлар теләп калабыз. Һәм хәзер үк Иркәләп назлады җыры белән аны каршы алабыз. Көтмәгәндә аны мин очраттым, Көтмәгәндә кабынды сөю уты. Бәхетемә ышандым, канатландым, Яхшылыкка гына юрадым. Тик юк булды татлы төш таң белән, Эләктем мин алдану капканына. Ай күрде, кояш алды кебек булды, Чык белән бар хисләре сүрелде. Иркәләп назлады, ярата дип уйладым, Ышанып татлы сүзләргә алдандым шул алдандым. Иркәләп назлады, ярата дип уйладым, Ышанып татлы сүзләргә алдандым шул алдандым. Ничек ышандым соң икән аңа, Ничек эләктем алдау сүзләренә? Мең сорауга җавап юк, телсез калдым. Мәңгелеккә сынды канатларым. Яралы җанга тынычлык эзлим мин. Түзерлек түгел ярсый йөрәккәем. Кабатланыр, кабыныр сөю уты. Тик ышаныр микән йөрәк тагы? Иркәләп назлады, ярата дип уйладым. Ышанып татлы сүзләргә алдандым шул алдандым. Иркәләп назлады, ярата дип уйладым. Ышанып татлы сүзләргә алдандым шул алдандым. Иркәләп назлады, язмышымды бутады, ярата дип уйладым. Мине ярата дип уйладым. Иркәләп назлады, ярата дип уйладым. Ышанып татлы сүзләргә алдандым шул алдандым. Иркәләп назлады, ярата дип уйладым. Ышанып татлы сүзләргә алдандым шул алдандым. Ышанып татлы сүзләргә алдандым шул алдандым. Эльмира иҗат тормышында кайный инде ул. Күптән түгел рус телендә җыр чыгарды. Пирамида концертлар залында гөрләтеп концерт куйды. Санап китсәң, бик озакка китәр. Җырчыга яңадан-яңа уңышлар, хит җырлар телисе килә. Һәм аның музыкаль каймактагы чыгышын күрәсе килә. Дәвам итәбез. Чиратта Эльмира Калимуллина Ярым син дип аталган җыры белән. Лидия Әхмәтова сүзләре, Лидия Әхмәтова көе, Гөлсәрвәр сүзләре. Йөрәгем сиңа тартыла, яратам, янам, көя. Син җаным сайлаган ярым, үземә тиңем дия. Ярым син, ярым син, бәхетемнең нуры син, мәхәббәтем җаным син. Ярым син, ярым син, бәхетемнең нуры син, мәхәббәтем җаным син. Безнең өчен чәчәк ата далаларның гөлләре, Җырлый ярату турында тауларның чишмәләре. Ярым син, ярым син, бәхетемнең нуры син, мәхәббәтем җаным син. Ярым син, ярым син, бәхетемнең нуры син, мәхәббәтем җаным син. Әйдәгез бергә җырлыйк әле. Давайте вместе попоем. Азалия Вәлиева күпләрнең яраткан җырчысы гына булып калмый. Ул бит әле бизнес-вумен да. Менә шул бизнес эшләре белән мәш килеп ятабыз, диде безгә Азалия. Аннан кала чыгышлар, премияләр, концертлар дип тезеп китте ул. Азалиягә бизнесында да, иҗатында да уңышлар гына юлдаш булсын. Ә бүген ул хит парадыбызның йөзек кашы булып тора. Әйдәгез, Азалия Вәлиеваның чыгышын карап китик. Төшләремә бик еш кереп, юксындырып уяталар. Әти үзе куллары белән салган агач ихаталар. Күгәрченнәр гөрлиде зур капканың кыегында. Күгәрчен балаларыдай үстек сизми кыенында. Юк йозагы, юк ачкычлары, ишекләре, баскычлары. Күз алдымда һаман тора. Җилләр этеп кенә ачкан, җилләр этеп кенә япкан, җил капкалар. Баксаларының гына бәбкәләрдәй кердек шуып. Бәбкәләр күптән юк инде, без яшибез дөнья куып. Капкалары хәзер тимер, бала чакка булмый кайтып керергә бер урын тапмый. Җилләр йөри капка шакып, юк йозагы, юк ачкычлары, ишекләре, баскычлары. Күз алдымда һаман тора, җилләр этеп кенә ачкан, җилләр этеп кенә япкан, җил капкалар сагындыра, җил капкалар сагындыра. Әйдәгез әле бүгенге тапшыруны искә төшереп алыйк. Аннары җиңүченең исемен дә белербез. Җилләр ишетерләр айлы төндә Мин яратам сине тимә син Акар булып куныйм әле учларыңа Буран булып алыйм әле кочагыма Битләреңнән үбим әле килеп кунып Агартыйм мин бар дөньяңны акка күмеп Без яраткан ярлар әни булды күптән. Безнең урамда да җәйләр димәк үткән. Шундый рәхәт синең янда булгач, тою синең сулышың. Булсан иде миңа гомерлек яр, сөю бүләк иткән язмышым. Җиз кыңгырау көмеш моңнар уйлата синең хакта. Синең хактагы уйларым яшьлеккә алып кайта. Китмә диеп әйтмә зинһар. Каршы чыкма минем юлыма. Иркәләп назлады, ярата дип уйладым. Ышанып татлы сүзләргә алдандым шул алдандым. Ярым син, ярым син, бәхетемнең нуры син, мәхәббәтем җаным син. Ярым син, ярым син, бәхетемнең нуры син, мәхәббәтем җаным син. Юк йозагы, юк ачкычлары, ишекләре, баскычлары. Ленур Биктимеров та бүген иң-иңнәр арасында. Аның бар да кала дип атаган җырын сез тамашачылар үз итеп өлгердегез инде. Чыннан да, тирән мәгънәле җыр, моңлы тавыш плюс яхшы кеше. Мин Ленурның үзе турында шундый яхшы иҗади җәүһәр тудырган. Әйдәгез, бергәләп Ленурның чыгышын тагын бер кат карап үтик. Килеп туктап куйса әгәр гомер сәгатенең уклары, бар да кала җирдә өелешеп, бикләнәләр кайту юллары. Бар да кала, байлык малың кала, кала эшләнмәгән эшләрең, кала вакытында якыннарга әйтелмәгән җылы сүзләрең. Шөкер кылып яшик булганына, Раббым биргән безгә барысын. Аяк куллар, күрер күзләр биргән, сабырлыкның биргән зурысын. Бар да кала, байлык малың кала, кала эшләнмәгән эшләрең, кала вакытында якыннарга әйтелмәгән җылы сүзләрең. Нәфесләрне алга җибәрмичә, риза булып яшик барына. Онытмыйча барып басасыңны бер заман Раббым каршына. Бар да кала, байлык малың кала, кала эшләнмәгән эшләрең, кала вакытында якыннарга әйтелмәгән җылы сүзләрең. Бар да кала, байлык малың кала, кала эшләнмәгән эшләрең, кала вакытында якыннарга әйтелмәгән җылы сүзләрең. Кала вакытында якыннарга әйтелмәгән җылы сүзләрең. Әйтелмәгән җылы сүзләрең. Җырчыларның яңалыкларын барладык, аларны тиешле урыннарга урнаштырдык. Ә хәзер инде саубуллашыр вакыт. Сез музыкаль каймак хит парадын карадыгыз. Сезнең белән мин Зөлфәт Зиннуров булдым. Киләсе очрашуларга кадәр, дуслар, исән сау булып торыгыз.